туйгыз аны! Әнә ул, үбәдә! Синең алда гаҗәеп мөмкинлек ачыла. Син хәтта принцесса кызыгырлык зур байлыкка ия була аласың. Мин нишләргә тиеш? Бу мөгъҗизалар мәгарәсе. Миңа лампаны китер. О, минем бөек хуҗам. Мин сиңа буйсынам. Синең эш теләгеңне үтәргә әзермен. Борчылма, кара. Бир әйдә кулыңны. You done wound me up. You ain't never had a friend like me. Монда принц кирәк. Булдыра аласыңмы? Синең ни теләгәнеңне аңлап бетермәдем. Принц кирәк дисеңме? Кирәк икән, менә сиңа, принц. Оу, юк. Карап торышка син үзең принц кебек. Тик мин бит синең эчке дөньяңны үзгәртмәдем. Вакыт җитте. Тукта. Мин монда хуҗа. Кайчан вакыт җитүен мин хәл итәм. Чынлапмы? Принцесса алдында бар ишекләрдә ачык түгелме? Ябыклары күбрәк шул. Миңа ышанасыңмы?